Йылмайып ҡарай алмайым мин донъяға. Тормошом юҡ минең. Йәшәүе дә ҡызыҡ түгел. Ҡай ваҡытларҙа үкереп йылыйсыларым килә. Йыуатыусы булмағанға ғына иламайым. Түзәм. Ҡырҡ йәш бит инде миңә. Ә мин һаман ялғыз. Юғиса, пешергән ризыҡларым да телне йотарлыҡ. Кейгән кейемнәрем дә килешле. Рахматулла Хөрмәтуллович, син эштәге хатын-ҡыҙларның иң матуры, ди. Шын татар ҡыҙларының матурлығы бар бит синдә, ди. Ансы шулай инде. Сойландым шул. Башта күңелгә ошаған очрамады. Очрағанда инде соң иде. Очрады. Күзләремне йомсам, күз алдыма килә дә баса. Күңелем тулы моң, йөрәгем тулы сағыш. Ә җырларым тулы сөйөү хисе. Ой! Ой! Ҡотом осто. Янып киеп беткән дип торам. Аллаға шөкөр. Өлгөрдөм. Иртәгә эшкә барам да, бөтөн ҡыйыулығымны жыйып, ҡаршысына сығып басам да, менә сезгә ҡайнар гөбә дияләр. Ҡайнар кейенчә ашағыз. Мин аларны ҡайнар кейенчә төрөп ҡуям да, алар суынырға өлгөрмиләр. Ашағыз, аша.
Сіз шундай тәмле итеп ашый беләсез. Әлдә сіз бар әле. Мен инде күп итеп пешерергә яратам. Миңа бер үземә күпме кирәк инде. Әлдә сіз бар әле. Сіз шундай тәмле итеп ашый беләсез. Тәмлеме? Мен иртәгә тагын алып килермен. Ашагыз. Әлдә сіз бар әле. Рахматулла Хөрмәтуллович. Шулай дим. Так. Булгач булсын. Иртәгә, иртән. Топ-туры бүлмәсенә керәм дә. Рахматулла Хөрмәтуллович. Миңа сезнең бүлмәгә күчеп утырырга рөхсәт итегез әле. Әгәр дә мин сезнең белән бер бүлмәдә эшләсәм, миңа бу дөньяда башка бер нәрсә дә кирәкми. Дип әйтәм. Булдыра алсам инде. Нишә? Соңга калган бит инде. Так, кая басарга?